Исәмісіз, саумысыз дуслар, июнь айы ул имтиханнарны бирү генә түгел, ә чыгарылыш кичәсенә әзерләнү чоры. Шуңа күрә без бүген вакытны кирегә әйләндереп, артистларыбызның дулкынландыргыч көннәренең берсе чыгарылыш кичәсен искә төшерәбез. Телевизор экраннары янына якынрак утырыгыз, чөнки мин Ранил Нуриев TMTV телеканалының иң мөһим музыкаль бейеклек хит парадын ачык дип игълан итәм. Һәм без башлыйбыз. Даими кагыйдәләр буенча һәр атна без бер резидент белән сау булашырга тиеш. Кызганычка каршы узган атнаның рейтинглары буенча без бүген Лилияна Ирназарова белән сау булашырга мәҗбүр. Аның җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлабыз. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Ак-караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Белүгезчә, дуслар, мәктәптә чыгарылыш киче җиткәнче иң башта беренче кыңгырау яңгырый. Бүген символик рәвештә без хит парадыбызның кыңгыравын киләсе резидентка яңгыратырбыз. Мәктәп белән чагыштырганда безнең хит парадта чыгарылыш киче бары тик сезнең ярдәмегез белән төзелгән рейтинглардан аңлатыра. Шуңа күрә резидентларыбызга карата активрак булыгыз. Премьераны рәхим итеп каршы алыйк. Күзләремдә минем нурлар тибе, сыман нурсыз калла кебек, җырларымда сүзләр. Әй сөеклем, синең хисең минем өчен әле һаман зәңгәр томан. Синең хисең зәңгәр томан. Tizrek үзгәр, аяз көн бул, тизрәк яктыра, китсен йөрәгемнең чыңгыллары, юкка чыксын борчулары. Юкка чыксын борчулары. Синең өчен яшим, бары синең өчен сөйгән ярым, иркәм минем яратканым. Синең хисең
тыман, зәңгәр тыман. Синең хисең әле һаман, зәңгәр тыман, зәңгәр тыман. Зәңгәр тыман, зәңгәр тыман. Зәңгәр тыман, зәңгәр тыман. Аеруча зур түземсезлек белән чыгарылыш кичен кызлар көтәдер. Алар әлеге чарага җитдирәк әзерләнәләр. Махсус күлмәк, макияж, прическа һәм башкалар. Айгөл Рәхимовга да бу әзерләнүләр бик таныш һәм чыгарылыш киче белән бәйле хатирәләр дә әле дә исендә. Ул кичне мин үземне принцесса кебек хис итә идем дип сөйләде ул. Ул кичтә генә түгел, апрельдә узган TMTV премиясендә дә эстрадабызның поп принцессасы номинациясендә җиңү яулады. Ә бүген Айгөл Рәхимова хит парадыбызның 9-нчы урынында. Сәбәбен тап, күңелен так, үкенә без бергә булсак, üzülüp de yaratır şakar. Kayt yanıma sebebin tap. Bilmem niler oylarga da unutuların ellerine. Kurışırga canı kayın bir sebep tapsan idi. Bilmem niler oylarga da unutuların ellerine. Kurışırga canı kayın bir sebep tapsan idi. Görmegen kirlenirge Bulmayıp sıyamadı Sinan bürgen bir evde Benim ile oylarga da unutuların elemine Kurışırga canı kayın bir sebep tapsan idi Benim ile oylarga da unutuların elemine Kurışırga canı kayın bir sebep tapsan idi İsim gibi gümrüme Üdeyken ütsün eyde Tügül bitun erem tügül Seni kötüp yaşaganda Benim niler oylarga da unutuların elemine Kurışırga canı kayın bir sebep tapsan idi Benim niler oylarga da unutuların elemine Kurışırga canı kayın bir sebep tapsan idi Benim niler oylarga da unutuların elemine Kurışırga canı kayın birer sebep tapsan idi Benim niler oylarga
Чыгарылыш кичәләре буенча хит парадыбызның рекордсмены Салават Фәтхетдинов. Юк, дуслар, ул үзе күп тапкыр уку йорты тәмамламаган. Ул күп тапкыр чыгарылыш курсларының җитәкчесе булган. Белүгечә, Салават әфәнде популяр җырчы, Татарстанның һәм Башкортстанның халык, Рәсәйнең ат казанган артисты гына түгел, ә күп кенә җырчыларга сәхнәгә юл күрсәтүче укытучы да. Шуңа күрә чыгарылыш кичәләре аның өчен күңелле дә һәм шул ук вакытта күңелсез дә бәйрәм. Экраннарда Салават Фәтхетдинов. Күңелімдегі тіләкләрні гүлләргә үріп ирем. Гүлгә күмеп бүген сені қадірлім менің дейем. Туған күнің білән құтлап жырлар язам бүләккә. Сені güzelin güzelkәйім матур бүген бигрәкті. Бәхетлі болып қайғы көріме, сағынышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Бәхетлі болып қайғы көріме, сағынышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Arama ağım sularga yaşlığını sızlanıp, oturma tuğan gününde yaşların ışılanıp. İsin jiller nazlap seni, baş isimler payınlar, sayrar kuşlar payın sayın, zinde yıllar sayraplar. Bәхетлі болып қайғы көріме, сағынышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Бәхетлі бол қайғы көрме, сағынышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Барыңызда құттықтаймыз. Туған күндеріңіз болсын, барыңызда. Сән сау болайық. Güzüller kebik sarılanma, kışlar kebik ağırma. Şeyler kebik yağımlı bol, ödütü bağla nazlarına. Gelir bəxit bir gündürüp, şartlılığı da küp olur. Aziz erken bülek, ilken hingzur bülek şul olur. Bəxitli болып қайғы көрме, сағынышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Бәхетлі болып қайғы көрме, сағынышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Баранды да yoğalıma. Әлфинәс гамы белемгә омтылучан бала буларак инде 6 яшьтән үк укырга керә һәм чирекне ул 5-легә генә тәмамлый.
Ләкин шуңа карамастан үзе теләгән Башкорт дәүләт университетына укырга керә алмый, конкурс буенча үтми. Төшенкелеккә бирелгән Әлфинә Әсхәмованың туганнары ярчаллыга эшкә чакыра. Нәкъ үз заманында укырга керү алмау сәбәпле Татарстанда шундый талантлы җырчы барлыкка киләде. Әлфинә ханымның тормышы Чаллы белән бәйләнә. Бер кайчан да төшенкелеккә бирелмәгез. Кайда укырга телисез, шунда керегез. Ничек яшәргә телисез, шулай яшәгез дигән теләкләрен җиткерә Әлфинә ханым. Ул бүген хит парадыбызның 7нче урынында. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам. Урамда калды сары көз, күңелдә кара буран. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам. Урамда калды сары көз, күңелдә кара буран. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама Шөтенеге урам, калдыр шөтенеге урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыр шөтенеге урам, калдыр шөтенеге урам. Кавыштыр безне урам. Сизмисеңмени күңелләр мәхәббәт белән тулган. Араларга йылдыз түшәп, кавыштыр безне урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыр шөтенеге урам, калдыр шөтенеге урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыр шөтенеге урам, калдыр шөтенеге урам. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам. Әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам. Әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыр шөтенеге урам, калдыр шөтенеге урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыр шөтенеге урам, калдыр шөтенеге урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыр шөтенеге урам, калдыр шөтенеге урам. Ул якны кабула алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыр шөтенеге урам, калдыр шөтенеге урам, калдыр шөтенеге урам. Баксам, Франциядә гомумән чыгарылыш кичәсе дигән төшенчә юк. Бары тик елның бер көнендә генә укучыларга мәктәпкә килмәскә рөхсәт ителә. Шотландия укучылары да чыгарылыш кичәсен күргәннәре юк. Статистика күрсәткәнчә, шотланд укучылары имтиханнарын тапшыра алмый интегәләр һәм аларга бәйрәм дигән артык мәшәкать кирәкми.
İmtixanlar бере алмау проблемасы безнең киләсе резидентыбызга таныш түгел. Ул яхшы укыган һәм чыгарылыш кичәсендә дә матур итеп бәйрәм иткән. Экранда 6-нчы урын иясе. Şekerlermede ağarındı dime Duyulaman gel farklılık durunda Ilında üzgel şeşekler gibi Şıyıldığın gel senin yanına Partayım əli, əmgəl partayım əli Seni bitibizinin yürək şavasa Üttüğüm ürülərini ayğırmalı Biz gəlir, görülə bir yaşisin Şırların bizge şırladı Üsterdin bizini senin nazladı Taralıştık biz dirli yaklarga Bizi varımızda rahmetilli sima Partayım əli, əmgəy partayım əli Seni bitibizinin yürək şamasa Üttüğüm ürülərini ayğırmalı Biz gəlir, görülə bir yaşisin Dünyada var bir engeller Saklarga girer düzgen alarına Partaymasınlar bengige alar Engeller bizini turmuşunun yemi Partayım əli, əmgəl partayım əli Seni bitibizinin yürək şamasa Üttüğüm ürülərini ayğırmalı Biz gəlir, görülə bir yaşisin Partayım əli, əmgəl partayım əli Seni bitibizinin yürək şamasa Üttüğüm ürülərini ayğırmalı Biz gəlir, görülə bir yaşisin
özü gelip gürüllep yaşayısın. Qartaymalı, ənkəy, qartayma qızalı, ənkəylər. Bizning шығарылыш кичәләре инде истә түгел. Аллага шөкер, балаларның шығарылыш бәйрәмен күрдек. Хәзер инде оныкларның да укып бетерүләрен күрергә язсын дип сөйләде Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи. Ул бүген тапшыруыбызның 5нче баскычында. Рәхмәт. Yalnız uzgan yazlar, sensiz akkan dağlar, Günler getirgen düz muğum. Unutulgan inde, dövgü suygen yarlar, Dünya meşakkatı dolu. Yaşlarım günah olup var. Öpkelesene de öpkeler, Tek koygular bilen tülemez. Soğlap bana kelgen gaziz yar. Yaşlarım günah olup var. Bizning suyutanlı diyip Ümitlendirmeşi güzelim. Uyga gireninde Sınlap gelgen bəxit, Düze olmaz sölüp yüreğim. Öpkelesene de öpkeler, Tek koygular bilen tülemez. Soğlap bana kelgen gaziz yar. Yaşlarım günah olup var. Öpkelesene de öpkeler, Tek koygular bilen tülemez. Soğlap bana kelgen gaziz yar. Yaşlarım günah olup var. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Барыгызны да күрәм. Алланың рәхмәтләре яусын. Baktı yıldız bula, Sınlap kına balkıp, Bu suyudan yandı atıldı. Özü gelen avzak, Dik bir gün ettiler. Ya Xudayım bir şey sabırlık. Öpkelesene de öpkeler, Tek koygular bilen tülemez. Soğlap bana kelgen gaziz yar. Yaşlarım günah olup var. Öpkelesene de öpkeler,
Radyosu'nun tarihinde 30 yıldan artık halkımız arasında jırlanıla yürü, yaşi, sizge rahmet. Eyde güzeli bir buluşkan barımızda bilesiz bu jırımızını kadirli tamaşaçılarım. Birge! Ukala seneyde ukala Dik boynular bilen tulama Soğulap buna kilgen aziz yar Yaşlarım güne bulup var. Ukala seneyde ukala Dik boynular bilen tulama Soğulap buna kilgen aziz yar Yaşlarım güne bulup var. Soğulap buna kilgen aziz yar. Yaşlarım güne bulup var. Ukala seneyde ukala. Rifat Zaripov мәктәпне 2005 елда тәмамлаган. Чыгарылыш киченең беренче өлешендә концерт булса, икенче өлешендә алар классташлары белән яланга чыгарга булганнар. Көне яңгырлы булгач, ризыкларны алып бару, әйберләрне ташу җайлырак булсын дип, Рифатның әтисе һәм классташының әтисе улларына машина биреп торганнар. Ләкин яңгырлы көндә контрольны югалтып, иптәш малай әтисенең ВАЗиге белән Рифат барган шестеркага килеп бәрелә. Анда инде бәйрәм икенче планда калды. Машиналар тирәсендә ыгы-зыгы башланды дип искә алды 4нче урын иясе Рифат Зарипов. Тегез рахмат. Авыл саттык, авылса, үзебезнекен. Туган якының балашағын сағынмый тұрмый кеші Көктегі ай әни салған үгерек ипи тізілі Үзебезіне кел бирмәдік Ятнықына тимәдік Біз бит ауыл малайлар Bir қашан сір бирмәдік Bir қашан сір бирмәдік Үзебезіне кел бирмәдік Ятнықына тимәдік Біз бит ауыл малайлар Bir қашан сір бирмәдік Bir қашан сір бирмәдік Burun yeviş deyip durmadık Atma atlana gidik Yalan şakta da şıdadık Sır bilmez işin geldik Üzemezine gel birmedik Yatlıkına dimedik Biz bit avul malaylar Bir koşan sır bilmedik Bir koşan sır bilmedik Sır bilmedik. Wow, wow. Biz avul malayları. Üşütmedi salıp taşlar Yazın var suları da Şılı şeyler üdeydi Avlı bas sularında Üzemezine kendirmedik Yanlıkına dimedik
Biz bit kalkız malaylar Bir kaşan sır bilmedik Bir kaşan sır bilmedik Uyse bezine kendirmedik Yakmığına demedik Biz bit avul malaylar Bir kaşan sır bilmedik Bir kaşan sır bilmedik Biz bit avul malaylar Bir kaşan sır bilmedik Bir kaşan sır bilmedik Bir kaşan sır bilmedik Келесі резидентіміз Регина Темірбулатованың тұрмышында киім дегенде 3 шығарылыш кешесі болған. Біріншісі музыка мәктәбінде, икенчесе урта мәктәптә, үшіншісі музыкаль училищеда. Өстәвенә ул әле дә студент һәм быел КФУда укуын тәмамлый. Ләкин моның белән генә Регинаның укулары тәмамланмый. Ул әле 3 ел консерваторияда укыячак. Нәрсә дип әйтәсең инде? Уңышлар сиңа, Регина. Син булганда җырлый күңелкәем сагынамын. Үзең китүгә ниләр җитә икән бу дөньяда яратышы гомер итүгә. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Елмаясың мине күрү белән инде Сине сагынган җылы кочагыңнан чыкмас идем, җибәрмәс тә идем янымнан. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Хисләребез язларның ташкыны, кышларның акыллыгы, пакьлыгы. Яты сездән аңлашып яшәрбез, саклап мәхәббәтнең сафлыгын. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар.
Әнвәр Нургалиев мәктәпне 1991 елда тәмамлаган. Безнең чыгарылыш киче гади, авыл чайды. Башта тантаналы линейка узды, аннары укытучылар белән бергә яланга чыктык һәм таң каршыладык дип искә алды ул. Тагын бер кат чыгарылыш киченең эмоцияләрен Әнвәр киләсе елга татып караячак. Аның улы Рафаэль 2018 елда мәктәпне тәмамлаячак. Әнвәр Нургалиев бу атнаның көмеш медаль иясе. Үтсәгә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Хатларда йөрмәй, хәбәрең килмәй, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, yürek hamanda seni yaratan. Gelmem kim bilen hünner ittesen, ükennesin eder, ol bitmin tügel. Minde gül seni sağınam şulay, ikinci yarım Sina ting tugel, ikinci yarım Sina ting tugel, ükennesin eder, ol bitmin tugel. İkinci yarım Sina ting tugel, ükennesin eder, ol bitmin tugel. Şörbelen sina selamlar yollayım. Tanlıysan miken, tanlıysan miken. Oylamay kalgan bir günümde yok. Soğduysan miken, soğduysan miken. Oylamay kalgan bir günümde yok. Soğduysan miken, soğduysan miken. Şörbelen sina selamlar yollayım. Tanlıysan miken. Soğduysan miken. Oylamay kalgan bir günümde yok. Soğduysan miken, soğduysan miken. Şörbelen sina selamlar yollayım. Tanlıysan miken, tanlıysan miken. Oylamay kalgan bir günümde yok. Soğduysan miken, soğduysan miken. Şörbelen sina selamlar yollayım. Tanlıysan miken, soğduysan miken. Лилия Хайруллина популяр әтиянисенең йөзенә кызыллык китермәс өчен мәктәптә үзен гел тыйнак тоткан һәм бары тик яхшы билгегә генә укыган. Ә менә чыгарылыш кичәсе уңаеннан үзенә бәйрәм ясаган. Чәч тарашханәгә барып 9 сәгать дәвамында үзенә 111 африканча тылым үрдергән. Бәйрәм кичәсендә барысы да минем образыма карап, шак катты дип көлеп, искә төшерде Лилия. Ул бүген музыкаль биеклекнең лидеры. Котлыйбыз.
Менә шулай дуслар, артистларыбызның матур һәм популяр җырларын тыңлап музыкаль биеклек тапшыруының унлыгын билгеләдек. Киләсе атнада TMTV каналының иң мөһим хит парадында нинди үзгәрешләр булыр? Якшәмбе кич барысын да белерсез. Ә мин Ранил Нуриев сезнең белән шушы минутта сау булашам. Пока!